Орыстың фойесі бүгін бәйремше безелген съезда катнашучыларны тилекләр чыршысы каршы алды. Хәйри акциясында Рөстәм Миңнеханов белән Минтимер Шәймиев катнаша. Республика рәисе Бойлар сабасыннан Роязга телескоп, Казанда яшәүче Матвейга Кавказга юллама, Әмир исемле малайга акыллы колонка алып бирәчәк. Шулай ук Зәйдан Диманың Акбарс командасы белән очрашу хыялын тормышка ашырачак. Вот с хоккеистом хочется встретиться. Минтимер Шәймиев Казаннан 7 яшьлек Тимурның открыткасын алды. Ул мультфильмнар ясый торган студиягә барырга тели. Это подарок-сюрприз. Съездга килгән район, шәһәр, авыл җирлеге башлыкларының да булган проблемаларына хәл итү теләге зур. Башкарасы эшләрне үтәү өчен алар республика, федераль программаларга таяна. Катнашабыз. Инде фаплар төзү буенча юллар программасына гомумәгәндә хәзер авыл җирлегендә эшләргә җиңелрәк. Бак дияк проблемалар, эт проблемасы, шуп туу проблемалары. Biz инде авыл уртасында безнең бик матур түгәрәк күлебез бар. Ул күл хәзер ничә еллардан бирле сайыгып барды. 2024 ел шушы күлне чистарту була. 30 миллионнан артык сумма белән республика конкурсында катнашып. Барлык муниципалитетларның аерым эш тармагы булып, махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләре турында кайгырту һәм аларга даими рәвештә ярдәм итү юнәлеше тора. СВО белән бәйле бурычлар һәм көндәлек проблемаларны барлыйлар. Авылларда 60% су турбаларын алыштырасы бар. Аны федераль программасыз хәл итү кыен. Күперләргә капиталь ремонт эшендә муниципаль бюджетта акча җитми. Сыйфатлы су белән халыкны тәэмин итү мәсьәләләре, шулай ук шул вакытта менә юллар төзү мәсьәләләре, белгәнегезчә бит республикада безнең бит инде бик зур менә юллар буенча төзелеш бара. Бу Им-12, Им-7 менә шушы юллар төзелеп биткәннән соң поселок араларындагы, шәһәр арасындагы юлларга да игътибар артырга тиеш дип уйлыйбыз бит инде. Төзелгән юлларны тәртиптә тотасы да бар. Ә моның өчен 2015 елда билгеләнгән нормативлар искергән. Суммалар 8 ел дәвамында үзгәрми, яңадан карарга кирәк ди Түбән Кама районы башлыгы Рамил Муллин. Җәмәгать транспорты мәсьәләсен дә республика программасыннан башка шишеп булмый ди. Әйтик, 2021 елда Түбән Камада шул рәвешле 50 яңа автобус алганнар. Автобус булсынмы, трамвай булсынмы, башка төрле махсус йөрү транспорты булсынмы, бу инде шәһәрләребезне уңай якка үзгәртәчәк. Шуңа күрә бу юнәлештә дә бергә эшләсәк, киләчәкбез шәһәрләребез, райцентрларыбыз тагында уңайлы һәм эшләр өчен матур булачак. Торак коммуналь хуҗалык һәм җәмәгать транспорты белән тәэмин итү мәсьәләләрен хәл итү өчен ил хөкүмәте белән берлектә максатчан эш алып барыла ди республика рәисе. Решением правительственной комиссии по региональному развитию на модернизацию 65 объектов коммунальной инфраструктуры в 10 муниципалитетах республики планируется направить более 4,8 миллиарда рублей. В текущем и следующем году в рамках федеральной программы для 13 городов мы уже планируем приобрести 416 автобусов. Авылларда үзара салым программасы буенча халыктан җыелган 2,5 миллиард сумга республика 9 миллиард сум күчергән. Проблемаларны хәл итү өчен республика программалары киләсе елга да быелгы күләмдә калачак. Кече һәм урта эшмәкәрлеккә дәүләт ярдәме, электрон сәүдә, сәнәгать паркларын нәтиҗәлерәк кулланырга кирәк ди Рөстәм Миңнеханов. Все проблемы, конечно же, мы одномоментно решить не сможем. Об этом жителями нужно вести открытый, честный разговор. Я считаю, что вот та форма, которая есть в республике, наиболее сложные темы мы берем и формируем наши республиканские программы, где можно четко обозначить, когда и как мы эту проблему будем решать. Республика үзе шыфлык калган шәһәрләрне торгызу буенча зур эш алып бара. Даими рәвештә гуманитар ярдәм җибәрә. Лисичанскка гына 2000 тоннадан артык азык-төлек юлланган. Бүген әлеге шәһәрләрнең җитәкчеләре дә залда иде. Республика Татарстан, значит, оказывает помощь во всех сферах. Татарстан безгә беренче көннән башлап бөтен өлкәдә дә ярдәм күрсәтә. Азык-төлек булсынмы, электр, җылылык белән тәэмин итү, инфраструктураны торгызу, бар юнәлештә дә эш алып баралар. Татарстан умеет четко, конкретно. Татарстан безнең территорияләрдә килеп чыккан мәсьәләләр буенча тиз эш алып бара белә. Аңлашып эшлибез. Эшкә тотынганнар икән, ул эшләнә, нәтиҗә була дигән сүз. Безгә шәһәрләр, җирлекләрдә эш алып бару буенча Татарстан тәҗрибәсе кызыклы. Аны да өйрәнәбез. Съезд ахырында Рөстәм Миңнеханов муниципаль өлкәдә эшләүчеләргә дәүләт бүләкләре тапшырды. Мәгариф министрына, мәктәп автобусларына сертификат, Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләре мэрларына автомобиль ачкычлары бирде. Гөлнар Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.